хайырлы иртә. Татарстан дәүләт телевидениесе татар телендәге тапшыруларын башлап җибәрә. Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. 2021 елның мөһим вакыйгасы җанисәп алу тәмамланды. Татарстан җанисәптә катнашу ягыннан лидер төбәкләр исемлегендә. Ковид таралуына кисәтү өчен автотранспорт предприятиеләре буенча санитар рейдлар уза. Спорт инструкторлары, физик тәрбия укытучылары, тренерлары кайда әзерләнә? 2021 елның мөһим вакыйгасы җанисәп алу тәмамланды. Татарстан җанисәптә катнашу ягыннан лидер төбәкләр исемлегендә. Бөтен Россия халык санын алу нәтиҗәләре кайчан әзер булачагын хәбәрчебез Алия Галиуллина белеште. Bir ай içinde 7000-нән артык җанисәп алучы Татарстанның барлык почмакларын йөреп чыкты. Һәр катнашучыдан 33 сорауга җавап алды. Полученные данные помогут понять, сколько в каком районе нужно построить детских садов, больниц, фельдшерских пунктов, библиотек, музеев, клубов, образовательных учреждений. Билгеле булганча, быелгы җанисәптә 3 төрле юл белән катнашырга мөмкин иде. Эшне дөрес оештыру нәтиҗәләрнең дә югары булуына китерде дип исәпли Наталья Гатауллина. Переписчики, как я уже сказала, обошли все помещения и... Җанисәп алучылар барлык торак йортларда булды. Кеше өйдә булмаган очракта стационар сайлау участогы адресы, мөрәҗәгать итү өчен телефоннар язылган мәгълүмат калдырды. Бу җанисәп алу тарихка беренче цифрлы халык санын алу булып кирип кала. Мөгаен киләсе җанисәп алу вакытында 10 елдан соң без исәп алучыны ишек төбендә күрмәбез. Экспертлар ул цифрлы булыр дип исәпли. Беренче нәтиҗәләр апрель аенда, ә төгәл нәтиҗәләр 2022 ел ахырында билгеле була. Алия Галиуллина, Эльвира Файзуллина, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Теманы дәвам итәбез. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов ассызыклаганча, халык санын алу мөһим вакыйга. Ул кешеләрне борчыган мәсьәләләрнең алар яши торган структураның нинди булуын төгәл аңларга ярдәм итә. Шулай ук Рөстәм Миңнеханов республика территориясендә халык санын алуны оештыруның югары дәрәҗәдә узуын билгеләп үтте. Я искренне благодарен всем, особенно руководителям наших муниципалитетов, всем службам, статистике. Татарстанда җәмәгать урыннарын үстерү, шул исәптән парк скверларны, яр буйларын сөкләндерү буенча киң колачлы эш алып барыла. Әлеге программа нигезендә Теләче районында Тюлячка елгасының тагын бер өлеше сөкләндерелде. Ачылыш тантанасында Дәүләт Думасы депутатлары Марат Нуриев һәм Рөстәм Кәлимуллин, шулай ук Татарстан Дәүләт Советының торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты рәисе урынбасары Камил Садриев катнашты. Район башлыгы Нәҗип Хаҗипов белдерүенчә, яр буен сөкләндерү проектын эшләгәндә Теләче халкы архитекторларның уй-ниятләрен хуплап һәм проектны эшләүдә актив катнашты. Шул ук вакытта елганың су агымын саклап калу мөһим иде. Наша Теләче районында шундый матур объект эшләнеп беткән икән. 4-нче учетта әйтәсез, 4-нче булсын, 5-нче булсын, соңгысы гына булмасын. Тән алдында күп учетлар булсын. Менә бик рәхмәт әйтәгәнендә Назмакевичка, әйтеп узганча, әрсезлеге тырышлыгы өчен сезгә, хөрмәтле Теләчелеләр, ал рәхмәт әйтәгән безнең президентыбызга, чөнки менә мондай эшләнешләр өчен шундый безнең республиканың президенты ул бик алда бара, ул мондай эшләрендә күп җирләрдә эшләнә. 22 ноябрьдән шәһәр транспортына код яки медотвод турында белешмә күрсәткәндә генә утырырга мөмкин була. Алар билет сатканда тикшерелә. Хәзер автотранспорт предприятиеләре буенча санитар рейдлар уза. Хезмәткәрләрнең вакцина ясатканмы, юкмы икәнлеге барлана. Тулырак мәгълүмат алдагы язмада. Автобус салонының һәр элементы бактерияларга каршы ритмә белән эшкәртелә. Башта юш чүпрәк белән юалар, аннары яхшылап корыталар. Һәр автобус маршрутка чыгар алдыннан шундый махсус процедура уза. Автобус проходит мойку после смены. При выезде уже производим санобработку. Аны тагын берничә тапкыр эш көне дәвамында үткәрәләр. А потом на каждой конечке кондуктор салонның бер генә җирендә калдырмыйча, утыргыч тотынып бара торган урыннан антисептик белән эшкәртә. Антисептиклар, чүпрәк, перчаткалар да бар.
Иң мөһиме пассажирларны зарарлау мөмкинлеген булдырмаска кирәк. Барлык персоналның 95%-тан артыгы прививка ясаткан инде. Люди, которые у нас не... Вакцина ясатмаган кешеләрне без эштән читләштердек. Калган хезмәткәрләр QR-кодлар, белешмәләр һәм методводлар белән эшли. Моны хөкүмәт карары таләп итә. Дөреслеккә туры килү-килмәүне Роспотребнадзор хезмәткәрләре тикшерә. Бүген алар автобус транспорт оешмасына рейд белән килгән. Фамилияларны сайлап алып тикшерәбез. Без мондый эшне Татарстан Республикасының барлык предприятиеләре буенча уздыра башладык. Бу юлы АТПда тәртип бозулар ачыкланмаган, пассажирлар арасында алар еш теркәлә, гәрчә алардан битлек кию генә таләп ителсә дә. Монда шелтә белдерүләр ярдәм итмәячәк, полиция хезмәткәрләре беркетмә төзи. 22 ноябрьдән республиканың җәмәгать транспортында йөрү шартлары тагын да көчәйтеләчәк. Һәр пассажирдан я QR-код, я методвод таләп ителә. 60-тан өлкәнрәк булган пассажирларның ташламалы транспорт карталарын бөтенләй туктатып торалар. Действует норма. 60 яшьтән өлкәнрәкләр өчен чикләүләр гамәлдә. Алар мөһим очраклардан тыш үзләренең яшәү урыннарыннан китәргә тиеш түгел. Хәзер вакциналаштыру җиңелрәк, чөнки прививка коронавирусның авыр формасыннан коткара. Әгәр кешеләрнең 80% прививка ясатса, коллектив иммунитет булдырыла. Бу ковидка кадәр булган иркен чорга әйләнеп кайтырга мөмкинлек бирер дигән өмет уята. Ләлә Зайнуллина, Булат Шакиев, Владимир Юрков, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Татарстанда ойрым категорияле гражданнар өчен мәҗбүри вакцинация кертелгәннән соң күпләрдә медицина адводы белән бәйле сораулар туа. Шуңа күрә төгәл ачыклык кертү өчен Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгына мөрәҗәгать иттек. Тулырак хәбәрчебез язмасында. 4 очракта гына коронавируска каршы прививкадан методвод бирелә. Алар хроник ауруның кискенләшүе, элек ясалган вакциналарга аллергия, онкология, 22 атнага кадәр йөклелек. Әгәр кеше коронавирус белән вакциналаштырудан методвод алырга тели икән, аңа үзе беркетелгән поликлиника терапевтына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Тиздән Татарстанда методводы булучыларга да QR-кодлар бирелә башлый. Алар сәламәтлек саклау министрлыгы аша әзерләнә. Этот вопрос вот сейчас решается, идут совещания активно очень. Как только будет информация, которая позволит, знаете, не делать какие-то из нее иносказательные выводы, то обязательно обо всем расскажем. Әлегә белешмә кәгазьдә ирекле формада ясала, әмма анда пациентның мәгълүматлары, туган көне, вакцинация ясалмау сәбәпләре, гамәлдә булу вакыты һәм аны бирү урыны күрсәтелергә тиеш. Мөршидә Җиһан, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татарстан ветераннарының төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе итеп яңадан Хәбир Иштирәков сайланды. Узган 5 ел эчендә ветераннар советы республиканың барлык мөһим вакыйгаларында катнашты. Республиканың ветераннар оешмасы 55 җирле структураны һәм 45 мең активистны үз эченә ала. Татарстанның дәүләт советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов ветераннар активы эшенә югары бәя бирде. Республикамыз өчен бик кирәкле һәм бу оешманың җитәкчелеге бу 1 миллион ветераныбыз белән бик актив һәм нәтиҗәле эшлиләр. Әлбәттә аларга андый актив тормыш позициясендә булган өчен бик зур рәхмәт һәм аларның кирәклеген без һәрчак тоеп яшибез. Әлмәт физик культура көллиятенә 55 ел тулды. Ярты гасырдан артык вакыт эчендә физик культура һәм спорт буенча 6500-дән артык белгеч әзерләнгән. Аларның күбесе спорт инструкторлары, физик тәрбия укытучылары, тренерлар булып эшли. Юбилей датасына бинада реконструкцияның төп өлеше дә төгәлләнде. 500 000 рублей на приобретение спортивного оборудования, инвентаря, экипировки и медоборудования. Әлмәт физик культура көллиятенең 55 еллыгына уку йорты бинасын һәм тулай торакны реконструкцияләү буенча эшләрнең төп өлеше тәмамланды. Көллият танымаслык булып үзгәрде. Бинада зур ремонт ясалды, яңа спорт җиһазлары сатып алынды. Ремонт вдохновил и преподавательский состав, и наших студентов. Ремонт күңелләрне күтәреп җибәрде. Укытучыларның, студентларның кәефләре яхшы. Безнең чыгарылыш курс студентлары төзекләндерү һәм җиһазларны урнаштыруда үзләре дә катнашты. Хәзер уку күнегүләрне тагын да нәтиҗәлерәк оештыру мөмкинлеге барлыкка килде.
Китапхана да яңартылды. Хәзер студентлар теләсә нинди китапны электрон форматта да укый ала. Монда файдалы интернет ресурслар да күрсәтелгән. Кайбер дәресләрдә онлайн форматта да катнашырга мөмкин. Төзекләндерү эшләре 2 ел элек Татарстанда спорт корылмаларын капиталь ремонтлау программасы буенча башланды. Яңартуга нефтьчеләр дә зур өлеш кертте. Кунаклар мондый уңайлы һәм заманча бинада студентлар уку һәм спорт белән активрак шөгыльләнер дигән өмет белдерде. Сама работа около года была, но была проектная работа, другие моменты, поэтому быстро сделали строители, очень качественно сделали, поэтому находясь я... Барлык шартлар да республика җитәкчелеге ярдәме белән булдырылды. Татнефть компаниясе реконструкциягә акчалата ярдәм итте. Заманча җиһазлар сатып алынды. Яхшы әзерлекле белгечләр әзерләү өчен барлык мөмкинлекләр дә җитәрлек. Барлык спортчылар, укытучылар, студентлар көллияттәге матур үзгәрешләргә бик шат. Хәзерге заман физкультура уку йорты нәкъ менә шундый булырга тиеш. Ул заман таләпләренә җавап бирә. Көллияткә тагын спорт җиһазлары алу өчен 500 мең сумлык сертификат тапшырдылар. Фарис Мөхәммәтов, Лиана Әхмәтвәлиева, Илнур Җәләлов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт. Яңалыклар чыгарылышын дәвам иттерәбез алдагы минутларда. Физик затларның күчемсез милеккә, җиргә, транспортка салымнар түләү вакыты кайчан тәмамлана? Буа дәүләт драма театрының Казандагы гастрольләре тәмам, спектакль тәэсирләре турында безнең махсус репортаж. Буа дәүләт драма театры Россия күләмендәге театраль фестивальләрдә катнашырлык үзенчәлекле спектакльләр әзерләп, тамашачы хузурына тәкъдим итә. Күптән түгел Буа театрының Казанда гастрольләре булып узды. Бәхеткә юл кайдан башлануын һәм табагачтан шомбага тотучылар нәрсә әйтергә теләгәнен хәбәрчебез Мөршидә Җиһан белешеп кайтты. Буа театры халыкара аэропортта торучы зур бер лайнерга әйләнеп бара дип искәрткән иде Раил Садриев. Дөрестән дә алар гел очышта, мөгаен шуңа да алар үтә алмаган киртәләр дә, шикләүләр дә юк. Камал театры сәхнәсендә беренче көнне Зифа Кадырова әсәреннән сәхнәләштерелгән «Бәхеткә юл кайдан» дип аталган спектакль күрсәтелде. Казан тамашачысына таныш. Шулай да бәхетнең кайдан башлануын белергә теләүчеләр шактый булып чыкты. Biz инде анда Совет чорында Чаллы шәһәрендә КАМАЗны төзегәндә гаиләләргә квартиралар биреп, аларның гаиләләре торганнарын күреп, менә ул вакытта да бәхет эзләгәннәр. Аларга менә шул фатирны алуы, эш булуы бәхет булган. Әлбәттә нәрсәгә әйтәсе килә бүгенге тормышта менә һәрбер кеше бәхетле. Эше дә бар, тормышы да бар, барсы да бар. Әмма һәрбер кешегә тагын нәрсәдер җитми. Әлбәттә менә андый ыгы-зыгылар гаиләләрдә, балалар белән дә менә тәрбиясезлектә без күреп торабыз. Элеккеге ул мәсьәләләр күбрәк булды. Чынлап та ул спектакльдә тормышта да шулай иде. Төп героиня Дилә дә үз бәхетен эзли, әмма бәхеткә юл урау. Жаным, бәлки ишүеңне ташларсың, Күбрәк иратлар өчен һәм балаларга тәрбия булсын иде бу спектакльне карап. Менә ничек әтияниләр белән аралашу дип әйтим инде, кадерләрен белсеннәр әтияниләрнең. Спектакльне булай бик каты яраталар. Бик халыкчан спектакль. Зифа Кадырованың ничектер халыкка якын аның менә шушы бәхеткә юл кайда спектакле. Мин үзем менә кайнананы уйним. Бик яратып уйним үземнең ролемне. Әйдә кызым, син сөйләп җибәр, син партиялардан барасың. Һәрбер кайнана белән кайната булачак киленен шушылай каршы алмый билгеле, ләкин таныш һәм булуы ихтимал күренеш. Кыскасы сәхнәдә чынбарлыктагы тормыш чагыла. Бәхет бит ул нидер бер станция түгел. Менә анда барып җитәсең дә, кинәт кенә бәхетле буласың. Ул шул станциягә гомерлек, көндәлек, даими бару юлы. Менә бәхетлек теге ул бәхетсезлек, менә бәхетсезлек чоры. Чынсызламый икән. Төссезле башларсың беләсең. Төссызламаган вакытта нинди бәхетле булган мин. Дип менә шундай күп әйберләрне без көндәлек күрми торган әйберләрне аннан соң инде кинәт инде нәрсәгә тап булгач күрсәтәсең әйбер. Бу спектакль шундый көзгеләрнең берсе. Ул тамаша килгән тамашачыга үзен күрсәтә. Гастроль программасының икенче спектакле Шыбага да үз эченә тулы бер чорны сыендырган тарих көзгесе. Хәбәргә барып кергәндә рәхмәт
fəriştələrə qarşı alsın idi. Amin. Бақилыққа күшкән сәрияны саклап, дога кылып утырырга җыелган ахирәтләр берсеннән берсе уздырып хәтирә яңарта. Күп нәрсә ынтылып бара кызганычка каршы. Һәм менә бу Шыбага спектаклендә без инде татарның гына түгел, инде менә бөтен Россия халкының, Россия хатыннарының, әбиләренең тормышын, язмышын күрсәтәбез. Бөтен менә хәтирәләрне яңартып, хәтерләребезне яңартабыз дип саныйбыз инде шул спектакльдә. Әйе, ул хәтердә ачлык, сугыш, репрессия еллары, яшьлек хикмәтләре аша чагылдырыла. Әбиләрне килештереп яшь артистлар уйнавы үзе бер осталык дип бәяләде тамашачы. Шатланып карап утырдык, көлешеп, көлә торган җирдә булды, елый торган җирдә булды, шатланышып карап утырдык иптәшем белән. Ул шуның хәтле йөрәккә килеп керде. Безнең яшәү тоже авыррак булды. Ул элекеге яшәүләр бигрәк тә авыр булган бит. Ну кеше менә ниндидер ничек әйтим, кешедә мәхәббәт булган, йырлау, бию, дуслык булган. Дуслык, туганлык кадерен белүче әбиләр ярым караңгы өйдә утырса да, спектакль барышында аларның Буа районының бер ягында урманы, бер ягында елгасы булган, хәтта барып күрергә теләк тудырган бик матур авылдан икәнлеген тоясың. Бу спектакль бик шундый халыкчан, гади, тарихка бәйле һәм безнең дини, милли традицияларны ачып күрсәтә. Киңәш итәм шушы Шыбага спектакльне карарга. Гомер озын булса да бик тиз үтә дип искәрткән бер акыл иясе. Буа театрының 3 көннең гастрольләре дә бик тиз үтеп китте. Алла рәхмәт етсен, Камал театрының biz җитәкчеләренә теге бары бер елга бер булса шулай берничә елга берме бөтен театрларда килеп җитешә алмый, кайберсенең килеп чыкмый, кайберсенең репертуары әле ул җитлегеп җитмәгән. Менә безнең бу ел җитлеккә репертуар, без инде 2 спектакль алып килдек. Шуңа күрә бу нисбәттән килгәндә сынау. Бик зур сынау. Чөнки Академия театры татарның иң төп сәхнәсе, инде чыгыш ясау, ул үзенә күрә зур бер имтихан. Имтихан 5 билгесе куярлык. Заманча әйтсәк, 100 баллык булды. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы шушы көннәрдә этник ара һәм конфессия ара мөнәсәбәтләр темасын иң яхшы яктыртучылар конкурсына йомгак ясады. Җиңүчеләр арасында безнең телерадио компания хәбәрчесе Инна Данилова да бар. Коллегабыз иң яхшы корреспондент исеменә милләт ара һәм конфессия ара мөнәсәбәтләр мәсьәләләренә багышланган репортажлар өчен лаек булды. 1 декабрьдә физик затларның күчемсез милеккә, җиргә, транспортка 2020 ел өчен салымнар түләү вакыты тәмамлана. Татарстан радиосының иртәнге турдан-туры эфир тапшыруы салым түләүдәге яңалыкларга, ташламаларга, салым белешмәләрен җиткерү формаларына багышланды. 5 санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Чайдуллин барысы турында да тәфсилләп сөйләде, салымнарны түләүдә тыңлаучыларны борчыган катлаулы сорауларга җаваплар бирде. Студия кунагыннан без дә телевизор караучыларны кызыксындырган кайбер сорауларга җаваплар алдык. Мөнир Әмирович, хәерле иртә. Салымнар түләү турындагы белешмә хәбәр нинди алымнар белән җиткерелә? Салым түләү турында белешмә хәбәр 2 төрле усул белән җибәрелә. Беренчесе, физик затлар Федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет ачкан очракта аларга җибәрелә электрон рәвештә үзләренең шәхси кабинетларына һәм бу очракта инде кәгазьдә җибәрү каралмаган закон буенча. Һәм икенче усулы ул инде кемнең шәхси кабинеты юк, аларга почта бүлекчәләре аша кәгазьдә салым түләү хәбәрләре җиткерелде. Интернетта салым түләүче физик затның шәхси кабинетын ничек ачарга? Шәхси кабинетны ачу бу ирекле рәвештә каралган. Һәрбер салым түләүче теләгән очракта шәхси кабинет ача ала. Бу шәхси кабинет Федераль салым хезмәте сайтында налог.gov.ru адресы буенча безнең сайт урнашкан. Һәм аның ачуның 2 төрле юлы бар. Беренчесе, теләсә кайсы салым инспекциясенә кирип логин, пароль алырга кирәк бер тапкыр. Без аны тиз арада эшләп бирәбез. Моның өчен шәхсән үзенә килеп паспорты белән
килергә кирәк салым инспекциясенә һәм логин пароль алып була. Икенче юлы шәхси кабинетка керергә мөмкин ЕСИЯ аша дип әйтәбез инде. Бу единая система идентификации, аутентификации дигән аббревиатуралар буенча керергә була. Моны инде күп функцияле үзәкләрдән алырга була. Менә шушы юллар белән физик зат үзенең шәхси кабинетін ача ала. Әмнә интернеттан файдаланмаучыларга бигрәк тә өлкәннәргә яки инвалидларга нишләргә? Монда инде интернет белән эшләү ул шулай рәвештә кем булдырала ул эшли бөгенкендә яшьләр күбрәк инде куллана интернетны шулай бит. Әгәр дә куллану булмаса инде мөмкинлек булмаса бу очракта монда кәгазьдә мөрәҗәгать итәргә була безгә мөрәҗәгать язып җибәрергә була. Почта бүлекчәләре аша яисә үзеңә кирип мөрәҗәгать калдырырга була һәм без инде билгеләнгән вакытларда әлеге мөрәҗәгатьләргә кәгазьдә җавап бирәчәкбез. Ләкин шуны әйтәсе килә бүгенгендә инде интернет заманында безнең көннән-көн интернетны электрон рәвештә куллану алга таба бара һәм инде безнең шәхси кабинет ачучыларда күбәя һәм шулай электрон хезмәтләрдән куллану безнең бит бар инде менә дәүләт порталлары алар аша күп функцияле үзәкләр аша мөрәҗәгать итәргә була. Моның төрле юллары бар һәм салым өлкәсенә булган сорауларга тиз арада аңлаешлы җаваплар алу мөмкинлеге тудырылган. 1 декабрьгә кадәр салым белешмәләре килмәсә, салым түләүче нишләргә тиеш, пени билгеләнәме? Битне белеп торабыз, һәрбер безнең милек хуҗасы елга бер тапкыр милек салымын түләргә мәҗбүри. Бу безнең Россия Федерациясының конституциясендә, тип законында язылган 57-нче маддәсендә әлеге беркетмә бирелгән. Һәм инде без үзебезнең милегебез була торып салым килмәгән чакта борчылырга тиешбез һәм уйланырга тиеш ни өчен килмәгәнен. Шуңа күрә монда мөрәҗәгать итәргә була салым инспекциясенә. Аның бердәм контакт үзәк телефон номеры бар, бик җайлы һәм уңайлы анда шалтырату мөмкинлеге. Номеры аның 8800 222 222 2 номеры. Әлеге номерга шалтыратып тулайым җавап алырга була. Кирәк очракта инде теләсә кайсы салым инспекциясе белән таштыру мөмкинлеге бар һәм инде сезгә җавап бирәчәкләр салым түләү кәгазьне өчен килмәгәнен. Ул яисә 100 сумнан азрак исәпләнгән булган очракта, яисә артык түләнгән салымнар булып инде, ул салымнар түләнәсе салымнар өчен менә беркетелеп зачет ясалган булса, ул вакытта салым түләү хәбәрләре килми. Ләкин шулай да түләү вакыты җиткәнче 1 декабрьгә хәтле әлеге сорауларга ачыклык кертергә кирәк. Кайсы категория кешеләр салым ташламаларыннан файдалана? Бу инде беренче датта пенсионерлар, безнең инвалидлар. Без шуны әйтеп битәргә тиешбез, пенсионерлар безнең азат ителәләр милек салымыннан, бер төрле милектән, бер йорттан, бер фатир яисә бүлмә, бер гараж яисә машина урыны һәм шуңа өстәп 6 сутый җир салымыннан азат ителәләр. Бу очракта без әлеге хәбәрне алабыз пенсия фондыннан, кемнәр пенсия яшенә җитте яисә пенсия алдындагы яшьтәге гражданнар турында шул алган хәбәр нигезендә салымнарны исәпләгәндә ташламаларны автоматик рәвештә бирәбез. Мөнир Әмирович, салым түләүдә четерекле проблемалы сораулар туса, кемгә кая мөрәҗәгать итәргә? Әгәр дә сорау туа икән, иң җайлы юлы шалтыратырга кирәк. Әйтеп киттек, тагын бер тапкыр кабатлыйм, безнең бердәм контакт үзәге бар, аның телефоны бик җайлы, 8800 222 222 2 номерына шалтыратырга була. Әгәр дә инде язма рәвештә аласыз килсә, язма рәвештә безгә хат җибәрергә була. Аның иң уңайлы җайлысы шәхси кабинеттан язма рәвештә безгә мөрәҗәгать итәргә була, идән чыкмыйча кына җибәреп, һәм без аңа кыска вакытта 20 көн эчендә җавап бирәчәкбез. Әгәр дә инде шәхси кабинет булмаган чакта язма рәвештә безгә яисә үзеңә салым инспекциясенә кертеп чыгарга, яисә почта бүлекчәләре аша җибәрергә була. Монда да шулай без кыска вакытта, ләкин инде 30 көннән дә артмаган вакытта без сорауга кагылышлы барлык җавапларын да җиткерәчәкбез салым түләүчегә. Мөнир Әмирович, эчтәлекле әңгәмә өчен зур рәхмәт. Сез 5 санлы район ара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.